Хәйрле кич, Россиядә фән һәм технологиялар 10 еллыгына старт бирелде. Татарстанда исә 2024 ел фәнни технологик үсеш елы дип игълан ителде. Фәннең бүгенге хәле яшь галимнәр, уңышлар һәм максатлар турында сөйләшер өчен җыелдык студиябызга дәрәҗәле галимнәр белән, экспертлар белән исәнмесез, хәерле кич, кадерле кунакларыбыз. Онытмыйбыз безнең бар махсус төймәләр, әгәр дә инде тема бәхәсле икән, кызыл төймәгә басырга мөмкин, каршы төшер өчен, әгәр дә кушып әйтәсегез килсә, зәңгәр төймәгә дә басырга онытмагыз. Сезне студиябызда күрүебезгә без бик шат. Фән һәм университетлар илкүләм проекты ярдәме белән Татарстанда ел саен яшь галимнәр саны арта һәм бүген галимнәр арасында аларның саны 60%-ка җитә. Менә бу яхшы күрсәткеч кебек. Шуннан да яшьләр димәк фәнебезгә тартыла, килә. Айнур әфәнде, сездән башлыйк әле. Яшьләр тартыламы бүген фәнгә? Шуннан да фән өлкәсе бүген бер яктан катлаулы өлкә, икенче яктан илебезнең киләчәктәге үсеше өчен хәл иткеч өлкәләрнең берсе. Шуңа күрә билгеле дәүләт дәрәҗәсендә, Россиянең президенты дәрәҗәсендә фән өлкәсенә, фәнни учреждениеләрнең бүгенге тормышына зур игътибар бирелә. Шундый үзгәрешләр республика күләмендә Татарстан фәннәр академиясе тормышында да, үрнәгендә дә күзәтергә була. Бигрәк тә безнең академиябызның тормышы, академияга яңа президент килгәннән соң шактый нык үзгәрде, ул активлашты, аның эшчәнлеге киңрәк җәелеп китте, булган фәнни потенциал яңача ачыла башлады. Безнең алдыбызга инде барлык булган төрле чараларда катнашу бурычы куела. Без инде хөкүмәтнең төрле коллегияларына докладлар белән чыгыш ясыйбыз, үзебезнең эшчәнлек белән таныштырабыз. Шушы өлкәдә булган проблемаларны яктыртабыз һәм инде теге яки юнәлештә эшләнгән дәүләт хөкүмәт учреждениеләре белән бергәләп эшләү юнәлешендә планнар корабыз. Билгеле, бу зур планнарны гамәлгә ашыруда яшьләрнең өлеше хәл иткеч дип әйтергә кирәк. Татарстан Фәннәр академиясының эшчәнлегенә килгәндә, бүген академияда яшьләр белән эшләүгә зур игътибар бирелә. Нигездә ул һәрвакыт шулай булып килде. Бүген көндә фәннең үсеше ни дәрәҗәдә яшьләргә бәйле икән? Башта Айрат әфәндегә сүз бирик, аннары бәлки кушылырга теләүчеләр булыр. Рәхмәт, бик зур. Шән әйткәндә, бүген көндә фән үсеше мөмкинлекләр Татарстанда булган, алар яшьләрне тартып тора. Ул Татарстандан гына түгел, чит төбәкләрдән дә килеп, ул мәсьәләләр буенча безнең фәннәр академиясында эшләү, шулай ук яшьләргә бик зур игътибар бирелә. Ул Казан университеты аркылы, анда күп кафедраларда төрле юнәлеш буенча, мин үзем әйтәләм, гуманитар юнәлеш буенча соңгы елларда тудырылган мөмкинлекләр, ул алгарыш программасы Татарстанда узатырган, шул ук вакытта ул яшьләрнең җәмгыятьтә аларның уңышлы булуы, аларга мөмкинлекләр арттыру, ул әлбәттә кызыксындыру тудыра. Шул сәбәпле бүген көндә аспирантурага да керү, төрле юнәлешләрдә катнашу безнең ул яктан бик тыгыз һәм күренекле эшләр алып бару, шулай ук алар тарафыннан игътибар тудыра. Ул яңа фәнни юнәлешләр, ул IT технологиялары, ул бәйле булган төрле фәннәр катнашында тудырыла торган яңа юнәлешләр, ул гуманитар фәннәре, химия, биология, шул яктан ук бүген көндә без әйтергә тиеш, әлбәттә бу мәсьәлә буенча игътибар да арту, ул аны киметеләргә тиеш түгел, артырга тиеш. Ул төрле сораулар бар, яшьләрнең гаиләләре бар, яшьләрнең омтылышлары бар. Алар турында да шулай ук карап, билгеләп, алга юлларны эзләү бара. Ул Фәннәр академиясе тарафыннан шулай ук аңа күп юнәлтелә төрле сораулар буенча. Мөмкинлекләр күплеген ачыкладык, ләкин менә бу фән өлкәсе бигрәк тә Татарстан белән генә шикләнми бит инде, әйме? Менә безнең аеруча яшь галимнәр никадәр тыгыз элемтәдә, гомумән менә Россия Федерациясының галимнәре белән, шулай ук бәлки чит ил галимнәре белән нинди элемтә тоташтыра? Ул шулай ук әйтергә кирәк,
Бүгенгәндә мин әйтеп киттем, менә алгарыш программасы ул Татарстанда түгел, шит безнең булган университетларда, институтларда андагы булган галимнәр белән танышып эшләүне тора. Безнең бик тыгыз эшле һәм проектлар, программалар фәнни яктан бара шит илләр белән дә. Ул Урта Азия, Кытай, әлбәттә ул илләр белән шулай ук мөнәсәбәтләр һәм анда барып үзләренең белемнәрен арттыруга мөмкинлекләр туа. Менә хәзер генә безнең бара шул юнәлеш буенча Кытай фәннәр академиясының тарих технологиялар тарихын өйрәнү буенча институтының программаларында катнашу. Ул калган юнәлешләр буенча шулай ук әйтергә кирәк, ул безнең генә бару түгел, ул безгә килеп шулай ук уку, безнең галимнәр белән танышу, тәҗрибә алышу, ул төрле юнәлешләр белән бәйле. Менә безнең археология институтында 10 ел буе дәвам итә археология, халыкара археология мәктәбе. Ул фән яшь галимнәр, ул мәктәп исеме булса да, ләкин ул галимнәр тәрбияләү, аларны укыту белән бәйле. Шул юнәлеш буенча әйтергә, ул берәү генә түгел, безнең фәннәр академиясында төрле юнәлешләр буенча, төрле гуманитар юнәлешләр буенча шундый яшьләр өчен оештырылган Татарстандан тыш чакыру, безнең галимнәр үзләренең белемнәрен аларга тапшыру шулай ук юнәлтелгән. Шит илгә барып тәҗрибә алу ул бер яктан яхшы, икенче яктан иң мөһиме шунда гына калмасыннар. Акыллы башларыбыз яңадан Татарстанга әйләнеп кайтсын. Яшерен батырын түгел бит инде безнең галимнәребезне электән үк үзләренә шит илләр тартырга тырышканнар. Һәм менә миңа калса Ирек әфәнденең дә, башкаларның да андый тәкъдимнәре күп булгандыр. Шулаймы, юкмы? Һәм ни өчен Россиядә эшлисез? Ни өчен менә туган илегезгә хезмәт итәсез? Чынлап кына әйткәндә, шулай булган тәкъдимнәр килә, күп менә югары дәрәҗәдәге язган мәкаләләр чит илгә тәрҗемә ителгәч, инглиз телендә язылгач, башка илләрдәге галимнәр укып, шулай тәкъдимнәр җибәреп, аралашабыз, стажировкалар узабыз. Ләкин чакыралармы соң, әйдә безгә чакыручылар күп була. Атнасына берничә тапкыр чакыралар дип ишеттем мин. Хатлар килә, дөрес алай, теге стажировка барганда да, анда да менә тәҗрибәләр белән алмашканда алар шулай ук тәкъдим итәләр. Ләкин минемчә дә, аннары минем арада булган яшь галимнәр белән сөйләшкәннән дә билгеле, менә күбесе алай китеп барып яшәп торып анда тикшерүләр уздырырга бик теләкләр артып нәрсә тотады бит. Ахыр чиктә юк дип әйтерлек нинди җирлек, нинди бәлки мөмкинлекләр тотып тора. Минем өчен ул үз илеңне яратып, монда үз шәһәреңне яратып, туган илеңдә яшәп, эшләп, хәзерге вакытта шартлар күп аның өчен, яшьләргә төрле программалар, менә югары әйтеп кителгән Фән һәм университет дигән илкүләм программасы да шуңар максатланган. Шул программаларга ирешеп, шул конкурсларда катнашып, финанс яктан да ярдәм күреп, хәзерге яшьләргә актив катнашып, тикшерүләр уздырырга була. Менә тамашачыларыбыз инде Айнур әфәндене дә, Айрат әфәндене, Марсель әфәндене дә белә, чөнки алар исемле галимнәр. Әмма сезнең белән танышып киттек әле. Сез кайсы өлкәдә фәнни ачышларыгызмы, анда уңышларыгыз? Менә Ирек Низамиев дигәндә һәр хәлдә кем ул? Нинди галим һәм нәрсә белән шөгыльләнә ул? Аз гына сөйләп китәм, мин шулай итеп менә ул студияда булган Марсель Кахирович Кадировның укучысы идем. Ул безнең студиябызда бүген, эшне башлап җибәреп, шулай яшь килеш теләп килдем дип әйтә алам. Фәнгә аннар теләп калдым. Шулай итеп фәннәр кандидаты диссертациясын яклап чыгып, хәзер эшнәп барабыз, физик, химия, экология дигән яшьләр лабораториясын мөдире буларак, хәзерге замандагы экология проблемаларын, экологияны төрле мәсьәлә чишүгә багышланган юнәлешләрдә катнашабыз. Шуларны үзебезнең лабораториядә төпләп тикшеренәбез дип әйтеп була инде. Аннары мәкаләләр язабыз. Менә шул безнең иң беренче төп максат, кыскача гына гади сүзләр белән әйткәндә, без менә
тирә-күрәдәге булган парник газларга сизгер сенсорлар ясап маташабыз, шуларны уйлап чыгарабыз, аннары дөньяга күрсәтергә шулай өметләнәбез. Үзе кирип китте сезнең сөйләгәнегездән, шуның кадәр тәэсирләнеп, ләззәтләнеп, безнең Зәңгәр Төймә баядан бер расып торган. Ял әфәнде, нидер кушып әйтәсегез килде бугай? Монда фикер булды, менә халыкара дәрәҗәдә хезмәттәшлек итү юнәлешендә нәрсәләр эшләнә дип. Чыннан да менә Фәннәр академиясына үрнәгендә яңадан мен әйтергә телим, бүгенге көндә теге Европа илләре белән берникадәр элемтәләр киме төшсә, без икенче якка, шәрык ягына борылабыз бит инде. Әйтеп киткәнчә менә Монголия, Кытай, үзебезнең Азия илләре белән без актив элемтәләр урнаштырабыз. Әйтик, бүгенге көндә Төркия халыкара академиясе белән безнең хезмәттәшлегебез бар. Быелны без ул академияда шундый бергәлек бар. Ул инде милли академия, Төрки дөньяның милли академиялар бергәлеге. Анда быелны Татарстан Фәннәр академиясе председатель булып статусында катнаша. Менә май айында без шушы милли академияларның президентларын үзебездә көтәбез, зур чара үткәрәбез. Буларның барысы да каядыр Төрки дөньяда уртак фәнни проектларга килеп чыгарга этәргеч бирә, андый проектлар инде бар. Билгеле, бу барлык проектларда безнең яшь галимнәребез беренче чиратта катнаша. Алар телне белә, алар фәнне белә, алар халыкара дәрәҗәдә элемтәләр урнаштыра. Шул рәвешле бер яктан үзебезнең фәнебезне этәргеч бирсә, үсү өчен икенче яктан Россия белән шәрык илләрендә булган мөнәсәбәтләрне, элемтәләрне тагын да ныгытуга зур өлеш кертәләр. Менә яшь галимнәр дип без аларны ишетәләрме соң? Моның турында без рекламадан соң сөйләшербез. Безнең бүген студиябызда аерым бер атмосфера, беләсезме, бер төрле фәнни һәм югары затлы фикерләр хөкем сөрә кебек. Чөнки студиядә безнең галимнәр, энергетикасы безгә дә күчә, тагы да ничектер биегрәк сөйлисе килгән кебек. Без яшьләр турында сөйләшеп туптап калган идек рекламага кадәр. Шуңа күрә мөмкин булса Марсель әфәнде сезгә остаз буларак, яшь галимнең остазы буларак сорау биреп карыйсы килә. Ничек бәялисез? Менә үзе турында кыскача гына таныштырып узган яшь галимне беренчедән, икенчедән бүгенге көндә яшь галимнәрнең омтылышын инде. Алар ничегрәк элемтәгә керә менә өлкән буын галимнәр белән? Ирек бик тыйнак, бик максатчан егет, һәм ул минем группаны бик көчәйтте дип уйлыйм аның килүе. Үз артыннан шулай иптәшен дә алып килде, аның тормыш иптәше дә шулай кандидат ситуациясе яклады. Һәм нәрсә әйтәсе килә? Менә бу яшьләр буенча инде сөйләбездылар бит инде, илгә мәхәббәт, туган илгә мәхәббәт, фәлән тигән дип инде. Барсы да дөрес. Ватанпәрвәрлек. Ватанпәрвәрлек, булар бар да дөрес, әмма ләкин бытие определяет сознание диләр. Тормыш шартлары, яшәү рәвеше, яшәү шартлары ул безнең аңыбызны билгели. Яшь галимнәр өчен бүген шартлар булдырылган. Менә шуны сөйләп узасым килә. Менә ирек ул бик танылган галим, дөньяда яшь булуына да карамастан, аның индекс Хирше, дөньяда танылу Хирше 23-кә тигез. Андый кешеләр, алар бик сирәк, Казанда, теге университетларда да берничә генә. Һәм аңа әлбәттә инде бик күп хатлар килә. Андый кешеләр бигрәк тә теге дус булмаган илләрдән шүпләргә генә торалар, алар бик хатта активлаштылар соңгы вакытта. Әйтергә кирәк, менә шушы программалар килеп чыгу, менә университет һәм менә шу лабораторияларга күп акчалар бирелү, ул ирек безнең бик зур лабораторияның җитәкчесе булып тора. Аның кул астындагы лабораториядагы хезмәтчәннәр, яшьләр регионнан региондагы хезмәт хакыннан ике тапкыр күбрәк хезмәт хакы алып эшлиләр. Һәм шуңа күрә анда бик көчле фән үзеше, көчле егетләр һәм кызлар киләләр. Һәм әйтергә кирәк, менә шул ситуацияны эшлектә тотарга кирәк. Аның өчен хөкүмәт үзенең менә шу программаларын дәвам итәргә тиеш, яшьләрне тоту ул сизгер эш булырга тиеш. Аның белән төпләп шөгыльләнергә кирәк. Менә стимул дидек, әйме? Хезмәт вакытына сөйләшә башладык. Аерым алганда программалар, грантлар, бәлки суммаларны әйтерлек монда грантлар бардыр. Нинди грантлар булып каралган яшьләргә? Аны яшьләрдән сорарбыз грантларны, Менә хәзер минем тагын бер кунагыбыз белән таныштырасым килә, аеруча Алексей Арзамасов.
Ул бүген татарча сөйләшәк, рус милләтеннән булуына карамастан, татар телендә искиткеч матур сөйләшә һәм шуннан да сокланырлык. Алексей әфәнде дип эндәшәм инде сезгә. Мин бик борчылам, дулкынланам, чөнки Без үзебездә дулкынланабыз, чөнки сез аңлыйсызмы, 6 акыллы кеше алдында басып торабыз, имтиханда кебек. Шуңа карамастан, беләсезме, минем дә әйтер сүзләрем бар. Мәсәлән, мин яш лабораторияны җитәклим. Беләсезме, безнең шундый төп юнәлеш бу телләр, милли телләр. Мәсәлән, безнең лабораториябыз ул милли телләр белән шөгыльләнә, и без милли теле яшьләрне эшкә алабыз. Беләсезме, безнең өчен бу бик шундый милли телләр белән шөгыльләнү шундый дарт бирә, шундый көч бирә. Чөнки әлбәттә милли телләр бу бик мөһим, без шуны беләбез. Мәсәлән, хәзер хөрмәтле Раис тарафыннан безнең бик зур проектыбыз кабул ителгән. Без милли телләр буенча хәзер инде без уңышлар турында сөйлибез, сөйләп торабыз. Без милли телләр буенча махсус үзйөреткечләр язабыз, нәшер итәбез. Хәзер инде татар теле буенча, удмур теле буенча, мари теле буенча яңа үзйөреткеч дөнья күргән. Һәм әлбәттә бу телләр белән без хәзер илгә мәхәббәт турында сөйләдек. Әлбәттә шундый сорау без үзебезгә бирәбез. Яшьләрне ничек фәнгә кертергә, тартырга һәм менә бу югары хисләр әлбәттә монда бик беренче урын алсыннар, чөнки патриотик хисләре бик мөһим. Алексей әфәнде, Мин тыңлап торам, мин әйтәм, Алексей әфәнденең татарча сөйләшкән ишетүендә, до чего техника и наука нашлар ясым килә. Бер прибор юк монда, монда тавышны автоматик рәвештә татарча чыгара торасыз. Прибор юк. Тагын нинди телләрне беләсез менә? Сез милли телләр дисез, татар теленнән тыш тагын бәлки. Идель буе халыкларның телләрен мин яхшы беләм. Удмурт, мари, чуаш. Ае. Һәм беләсезме, бу минем шундый тормыш программасы дип әйтеп була. Телләрне өйрәнү, Европа, һәм Азия телләре шулай. Тагын башка телләр тагын ничәгә тула? Беләсезме, эшкә ут бар. Эшкә ут булса, телләрне өйрәнергә җиңел. Канатланасың бит. Ничә яшьтән өйрәнә башладыгыз? Нинди тел? Мин балачактан, телләр белән мин балачактан кызыксынам. Мине Казанга күченеп килгәнемә 3 ел тулган. Казанга килгәндә, шундый үзем алдыма шундый максат куйдым. Татарча яхшы белергә. 3 ел эчендә өйрәндегез. 3 ел. Искиткеч, минем сүзем юк. Алкышлык әле сезгә. Үзәрендә шундый зур теләге сездән иштәсе өйрәнәсе кирәк. Нинди технологиялар, нинди булса, Без аңа махсус тапшыру багышлар без телләргә кагылышлы. Инде менә грантлар турында сөйләп киттек, име? Без Айгөл ханым нинди грантлар бирелә бүген яшьләргә? Сез яшьләр белән эшлисез. Әле үзегез дә ул категориядән китмәгәнсез. Фәнне үстерү буенча энергетика университеты Россия Федерациясының иң яхшы 100 югары уку йорты исемлегенә керде. Ул приоритет 20-30. 3 ел буе безнең университет приоритет 20-30 программасы буенча күрсәткечләрен уңышлыгына үтәп килә. Һәм киләчәктә дә без аны уңышлы үтәрбез дип уйлыйм. Шулай ук безнең университетның планнары зурдан. Алдынгы инженерлык мәктәпләре, передовые инженерная школа конкурсында җиңәргә уйлыйбыз. Һәм приоритет 20-30 программасының буенча финанс ягын арттырып, база өлешеннән махсус өлешкә күчәргә теләк бар. Мин уйлыйм, без бу уңышларга ирешәчәкбез, чөнки безнең ректор Эдуард Юнусул Абдулазимов һәм коллектив бер кайчан да бирешми. Без гел отышларга омтылабыз. 2023 елда безнең ректор фән һәм техника Россия Федерациясе хөкүмәте премиясе лауреаты булды. Бу әлбәттә безнең
фәндәге казанышларыбызны тану дип уйлыйбыз. Шулай ук безнең яшь галимнәр Россия фәнни фонды грантларында ел сайын диярлек катнашалар һәм ыталар. Мин шул грантларның берсендә җитәкче булам. И без шул грантларында студентларны һәм аспирантларны катнаштырырга тырышабыз. Шулай ук безнең студентлар стартап проектларында катнашалар һәм җиңү яулыйлар. Менә бу стартап проектлар, алар тузан җыеп кына ятмыйлармы аннан соң? Алар безнең ничектер кертеләме безнең тормышка? Кертелә. Менә безнең кафедрның магистры Власова Маргарита, ул шушы стартапны ытты. Аның җылылык физик характеристикаларын билгеләү буенча җайланма эшләү проекты иде. Ул шуны ытты һәм аның төп максаты шушы җайланманы эшләү. Бер ел дәвамында ул шушы җайланманы җыйды һәм хәзерге көндә ул патент өстендә эшли. Менә бүгенге көндә блогерлар заманы, бөтен кеше кызыга, тиз акчага, тиз популярлыкка, галимнәрнең дәрәҗәсе бүгенге көндә никадәр? Яшьләр тартылырлыкмы һәм менә хезмәт хакы буенча аңладык, дәрәҗәсе турында да бераз фикерләп алыйк. Кем җавап бирә алыр икән? Айрат әфәнде, сез ничек уйлыйсыз? Рәхмәт сорауларга. Мин аның турында үзем җавап әйтеп киткән идем. Бүгенге көндә яшь галимнәрнең тормышта уңышлы булу ул бик зур урын алып тора. Карвакытны әлбәттә ул аның ала торган эштә ниндидер акчадан да тора, ләкин күбесенчә аның менә җәмгыятьтә ничек аны кабул итәләр, аның эше нинди урын җәмгыятьтә алып тора, нинди дәрәҗә, һәм ул яктан әйтергә кирәк, ул нинди үсеш аңа мөмкинлек тудыра. Ул бүгенге көндә әйтергә кирәк, безнең үземнең менә яшь чакны алсам, хәзерге яшьләрне әлбәттә дәүләт тарафыннан Рәсәйдә дә, Татарстанда ярым әйтергә кирәк, бик зур ихтирам бирелә. Шул сәбәпле бу мөмкинлекләр ала яшьләрнең сәләтләрен, аларның теләкләрен, безнең илгә үзләренең булган белемнәрен, мөмкинлекләрен ачып һәм шул ачышларга таянып безгә алга баруга мөмкинлекләр тудыра. Менә шул теманы сез үзегез күтәргәнсез икән. Алайса, Айнур әфәнде, менә карагыз, Айрат әфәнде әйтте, менә безнең вакытта дибиме, менә сезнең вакыттагы, сезнең буын галимнәре белән яшь галимнәр нәрсәсе белән аерыла, кайсы сыйфатлары белән аерыла бүген? Алар нинди дә, сез нинди идегез? Бездә инде кискен яшь буын, безнең буын дип мин әле анда кискен теге сызыклар үткәрәсем килмәй. Чөнки моны чыннан да без инде теге 50 яшьләр тирәсендәге галимнәр хәзер без фәнгә кереп киткәндә билгеле безнең алдыбызда аксакаллар бик күп иде. Теге үрнәк булырдай, алардан өйрәндек. Аларны һәрдаим китапханәләргә йөргәндә күреп, бөтен гомерләрен, тормышларын шушы фәнгә хезмәт итүгә җиккәннәрен аңлап, шулар артыннан бардык. Ләкин бүгенге көндә бармы галимнәр? Әлбәттә бар. Бәлки ул кадәр теге бөтен гомерен багышлап эшләүче азрактыр. Без үскәндә урта буын булмады. Теге менә устаз аксакалларыбыз булды, һәм без яшәрәк буыннар. Шушы безгә фәнгә теге тулы канлы рәвештә ныклап кирип китәргә минем карашка берникадәр кыенлыклар тудырды. Ләкин теләгенә ирешәрде. Менә мин рәхмәтлемен Марсель әфәндене монда чакыруыгызга. 2003 елда Марсель әфәнде белән бер-беребезне белмәгән хәлдә без Америка программаларында катнашучы буларак Детройт шәһәрендә очраштык. Мин үтеп барышлый Детройт шәһәрендә Марсель әфәнде шунда яши иде. Без бер төнгә очрашып, төне буе гәпләшеп, аралашып чыктык. Чөнки ул мин яшәгән авылда студент чагында эшләгән булып чыкты. Күреп торасыз, мин Индиана университетында ул вакытта 1 ел дәвамында укытып алдым. Аңа карап без Америкада калу мөмкинлеге бар иде, Марсель әфәнденең дә минем дә, ләкин анда калмадык. Бирегә кайтып укуыбызны, эшебезне дәвам иттек. Чөнки Айрат әфәнде белән дә мин тулысынча килешәм. Ул инде матди ягы эшнең, тормышның бик тә мөһим.
бигрәк тә хәзерге яшьләргә. Ләкин оннан да мөһимрәк миңа калса шушы үзенең илеңә, җәмгыятькә хезмәт итеп, үзенең хезмәтеңнең уңышлары күп кешеләргә файда китерүен күрү. Яшь галимнәр безгә юллар ачык булсын, без сезгә уңышлар телибез. Рәхмәт, таяныр-нокта һәрвакыт бар шуның. Әлеге тема кызыксындырган икән сезне, күпмедер вакыттан тагын әзер булып торыгыз, шушы теманы бергәләп, тагын фикерләшеп алырга.